Кызы Тимиргазина, Кырмыскалы районы Карламан авылынан. 3-нче сыйныфта укыганда беренче тапкыр халык йыры башкардым. Йыр сәнгатенә мөхәббәтем ошынан башланып китте. Шигырьләр язам, буш вакытларымда кулыма баян алып йырларга тотынам. Авылда узган байрам саралары минең сыгышымдан башка үтмәй. Куанысым, 3 балам һәм иянем Тимирлан. Айгиз Рәсих улы Уйылданов, Әбьялил районы Аскар авылыннан. Йырларга яратам, шугала киләсе